Татарстанда пандемия тарихында COVID-19 йоқтыру саны бойынша антирекорд тіркелген. Омикронның яңа штаммы да қорқыныч тудыра. Есігізге төшерәбез, узган атнада бірінші очраклар тіркелді. Үлкен яшьтәгеләр, кичкенә балалар да қорқыныч зонасында. Вакцинация ясату мөһим. Яшүсмерләр өчен препаратның беренче партиясе республикага кайтарылды. Спутник М 12 яшьтән 17 яшькә кадәрге балалар өчен туры килә. Толырак киләсе репортажда. Менә ул яшүсмерләр вакцинасының беренче партиясы. Ылларныкыннан айырмалы буларак савытлары төсле итеп ясалган. Калганы барысы да ылларныкы кебек. Ике компонентлы котырылган, саклау шарты 18 градус салкынлыктан югары булмаска тиеш. Сәламәтлек саклау министрлыгыннан алдык разнарядка дип әйтәбез инде. Шуның буенча иртәгә Казан шәһәренә һәм Казанга якын урнашкан районнарга җибәрәчәкбез. Шәршәмбе һәм пәнҗешәмбе көнне бөтен республикага таралабыз. Бу вакциналарны районнарга тапшыру өчен безнең предприятие сумкалар сатып алды. Сумкалар, суыткычлар, ул сумкаларда, суыткычларда температура шундый ук була. Аны тикшерү өчен термоиндикаторлар бар. Ул термоиндикаторлар эшли -20 һәм аннан түбән температураны күрсәтә. Холодовая цепь дип атала инде ул санитарный правила. Шуның буенча эшлибез. Гам-ковид-вак М Россиядә ноябрь ахырында теркәлгән иде. Вакцина 12 яшьтән 17 яшькә кадәрге балалар өчен каралган. Спутник М, Спутник V белән охшашлы рәвештә барлыкка килгән, ләкин вирусы кисәкчекләрнең азрак булуы белән аерыла. Хәзер вакцинаны төбәкләр буенча бүләләр. Татарстан бүгенге көндә 2880 доза алган. Тиздән бу суыткычның киштәләре бушаячак. Сишәмбе көнне вакцинаны Казан буйлап тараталар. Ә инде пәнҗешәмбегә Спутник М республиканың һәр поликлиникасында булачак. Спутник М ирекле рәвештә ясала. Республика мәктәпләрендә хәзер ата-аналарның ризалыгына яки прививкалардан баш тартуына имзалар җыялар. Медотвод буларак хроник авыруларның кискенләшүе аллергия реакциялары булып тора. Поликлиникаларда яшүсмерләрнең иммунизациясын вакциналар алганнан соң башларга планлаштыралар. Эльвира Файзуллина, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.